Бер өйдә сыерчык яши икән. Сайрау һөнәре начар гына булса да, бик гакыллы һәм фикерле иде ул. Шушы ук өйдә мәче баласы да булып, сыерчык белән болар бик дус яшәгән. Мәче баласы бик юаш, бик сөйкемле иде. Бер вакыт боларның хуҗалары кунаккамы, каядыр китеп озак торгач, һәр көн аш яулыкка ризык салучы булмагач, мәче баласын каты ачылык йөдәтә башлады. Ач тору бик каты үзәгенә үткәнлектән, кызганыч тавышлар белән мыраулап, күңелсезләнеп йөри башлаган безнең псиебез. Бу хәлне күреп торган сыерчык мәче баласына киңәш бирмәкче булып сүзгә керешкән. Эй, дустым пси, син бигрәк саф күңелле һәм юаш табигатьле икәнсең. Үз файдаңа бер эш кылмавыңа исем китә. Әнә, борын төбендә үк читлектә тургай асылынып тора. Читлек ишеген ач та, шул тургайны алып аша. Бу кадәр бер катлы булма. Сабыйлыгын ташларга күптән вакыт. Бу дөньяда кем көчле, шуңа ни кылса була дигән. Акыллы сыерчыкның бу сүзләре мәче баласына бик ошаган. Шунда ук читлекне ачып, тургайны эләктереп ашап та куйган. Тургай мәчене туйдырлык булмаса да, тамак ялгарга ярап торган. Соңрак мәче кабат ачыккан. Бу юлы инде ул як-ягына карап тормыйча, киңәшчесе сыерчыкны тотып ашаган. Белеп торыгыз, берәү кардәшенә кое казыса, үзе шунда төшәр. Тимерчедәге иске тимер кисәкләр арасында бер алмас кылыч ташланып, шуннан базарга чыгарылып, базарда бер мужикка сатылган иде. Мужикның гыйльме ни дәрәҗәдә икәне билгеле инде. Ул алмазны саплап, аның белән урманга барып, чабатага дип юкә турый башлаган. Шулай ук самовар куйганда чыралар яру, мич якканда чыбыклар кисү, көз көннәрендә бакчада бәрәңге, шалкан казу барчасы алмаз хезмәте иде. Шул рәвешле берәр ел тирәсе хезмәт иткәч, алмаз кителеп беткәч, балалар аңа атланып ат итеп уйный башлаганнар. Ахырда алмазның сабы да төшкәч, сәке астына ташлаганнар. Шул ук сәке астында бер бәрән бар икән. Бу бәрән алмазның болай түбән дәрәҗәдә изелгәнен күргәч, әй, бичара алмаз, бөтен дөньяны куркытып тоткан шөһрәтең кайда? Син чабатага юкәләр хәзерләп, балчык казып, иң ахырда балалар уенчыгы булып йөргә оялмыйсыңмы дигән. Алмаз аңа каршы, әйе, мин заманында гаскәрләр кулында арысланнан да гайрәтлерәк идем. Әмма бу мужик кулына төшкәч, дөрес, начар хезмәтләрдә йөрдем. Ләкин аның ояты миңа булмас, минем ни эшкә яраганлыгымны да белмәгән хуҗама булыр дигән. Белмәү гаеп түгел, белергә теләмәү гаеп, ди татар халкы.